Айдар, улым, иртәгәдән син садикка йөри башларсың, диде Айдарның әнисе Рәхилә ханым. Әтиең сөйләшкән. Садикка? Әти үзе барсын, диде Айдар киреләнеп. Ә мин бармыйм. Нинди үҗәтлек бу, улым? Садикка бармагач, өйдә кем белән торырсың? Әбиең үлде. Үтермәскә иде. Сез үтердегез әбине. Рәхилә ханым сискәнеп китте. Әйтерсең искәрмәстән яка астына бер йомарлам кар тыктылар. Йөзе җыерылды, күзләре кысылды, ул кызган баштан Айдарга сугып җибәрде. Кара син аны, оятсызны, ни сөйләп тора? Әбиеңне нишләп без үтерик ди? Сез, әти яп кайткан кузгалактан син әбекәйгә аш пешереп бирдең. Әбекәй шуны ашады да үлде. Рәхилә ханым хәлсезләнеп урындык аркасына сөялде. Күз аллары караңгыланып китте. Шактый вакыттан соң гына үзен кулга алды ул. Кайнанасы белән алар әйбәт яшәделәр. Ире Тәбрик, әнкәйне үзебезнең янга алып килик, аңа тәрбия кирәк дигәч, куш куллап риза булды. Кайнанасы үзе дә тыныч хылыклы, сабыр карчык иде. Урамнан сүз ташымады, юк-барга бәйләнеп йөдәтмәде. Балаларының тегенди мондый кимчелекләрен күргән очракта, хәтер калдырмаслык йомшак тавыш белән ипле генә әйтеп үз фикерен әйтә иде. Оныгы Айдарны бик яраткангамы шәһәргә тиз ияләште. Кулыннан килгән эшне үз җаена гына эшләп, артык күзгә бәрелмичә яши бирде. Яши инде шактый, андыйларны авыру бер йыкса, нык йыга. Көннәрдән бер көнне Мөгылсем әбинең тамагына аш үтмәс булды. Күзгә күренеп сызды, кулындагы битендәге тамырлары зәңгәрләнеп бүртеп чыкты. Йөзендә нур кимеде. Әниләре кызыгып авыз итмәсме дип бер яктан улы, икенче яктан килене кибеттән, базарыннан тәмле ризыклар алып кайттылар. Нигә шул кадәр нигъмәтләр ташыйсыз, диде Мөгылсем карчык. Әппелсиннәрегез, лимоннарыгыз бозыла гына, әрәм була. Син аша, әни, диделәр балалары. Синнән бер нәрсә дә жәл түгел. Җәйләр җитеп юллар төшкәч, үзеңне авылга алып кайтырбыз. Авыл һавасын рәхәтләнеп суларсың. Авылы хакында сүз чыккач, Мөгылсем карчыкның йөрәгендә ниндидер бер кайнар чишмә кузгалгандай итте. Эй, балалар, диде ул көрсенеп. Үзегез исемә төшермәсәгез әйтмәм дигән идем. Күптәннән инде каты каткан кузгалак ашашыйсым килә. Шуны ашасам терелер кебек тоям. Көт инде ни бераз, диде Тәбрик. Кузгалаклар борын төртә башлау белән урманнан кычагы белән җыеп алып кайтырмын. Урман кузгалагы төше була ул, улым. Үзебезнең як әрәмәләрендә үскән кузгалакка җитәме соң? Аның исләре үк икенче. Сугыштан соңгы елларда менә шушылай тик торганнан аш үтми башлаган иде. Күршебез Мәхтүмә карчык каты каткан кузгалак аша терелерсең дигән иде. Сүзе дөрескә чыкты бит, Алланың рәхмәте. Кузгалакның файдасы тиде. Мин аны шаярып әйтә дип торам. Нигә дисәң, ул вакытта безнең ипидән üzелгән юк иде. Шулай улым, кайчагында üzелергә торган гомерне юк кына нәрсә ялгап җибәрә. Хәзер әрәмәләрдә акланнар кардан ачыла башлагандыр. Эй, гомерләр. Мөгылсем карчык әрәмәләрне, ак буйларын күз алдына китереп уйланып ятты. Аннары баягы сүзләре өчен уялгандай булай диде. Карт кешенең сүзенә рәнҗемәгез, балалар. Үлем түшәгенә яткан кеше ни сөйләмәс. Кузгалакка барыгыз дип әйтүем түгел. Әҗәлдән кузгалак кына коткара алмас анысы. Үлем исереклеге сөйләтәдер. Әҗәл сөйләтәдер. Нинди әҗәл диелә, ни, диде улы Тәбрик. Кузгалагын да алып кайтырбыз. Машинам гаражда тора, утырдым, киттем. Кирәк дисәң, туган яктан гына түгел, кузгалакны Себердән дә алып кайтырга мөмкин хәзер. Кыш көне җиләк ашыйсым килә дисәң, анысын да табарбыз. Һәм Тәбрик сүзендә торды. Көннәр бераз рәтләнеп, җирләр яшәрә башлау белән кузгалакка барырга җыенды. Әти, мин дә синең белән барам, диде Айдар, әтисенең юлга чыгарга әзерләнгәнен күреп. Әти сиңа ни калганында, юл ерак, арырсың дисә дә, Айдар үз сүзендә нык торды. Машинада утырып арыйлар димени, машина бит ул выж-выж очрагына. Озаграк йөрсәң очасың килми башлар. Айдар әтисен булай гына җиңеп булмаса, шыңшырга исәпләп тора иде. Ләкин эш аңа ук барып җитмәде. Әбисе аны яклап сүз әйтте. Тәбрик улым, баланы нәүмиз итмә, алып бар үзең белән. Гомер юлы бер генә карыш икән. Күбрәк йөреп озынайтырга кирәк аны. Ата белән ул
Тиз генә җыенып чыгып киттеләр. Шәһәр читендә заправкага туктагач, Тәбрик үзенең бер якын танышын очратты. О, күп майлар, күп еллар дип каршы килә башлады ул Тәбриккә таба. Кая юл тотасың? Тәбрик танышына хәлен аңлатып бирде. Танышы аңа чынлап сөйлисеңме дигән шикелле сәерсенеп карап торды. Картларның бер чудачестволар инде бу. Кузгалак имеш. Биткәнмени ул мондагы урманнарда. Җид алып кайт капчыгы белән рәхәтләнсен. Ярамый. Әрәмә кузгалагы, ак буенда үскән кузгалак кирәк. Урман кузгалагы теше була. Беләсеңме, диде Тәбрикнең танышы җанланып. Минем бакчада нәкъ сиңа кирәкле кузгалак үсә. Хатын аны Мөслим ягыннан алып килеп шәште. Ак буеннан. Ашчылыгы телеңне тә. Шулай да әллә ничек бит, диде Тәбрик икеләнә төшеп. Нәрсәсе әллә ничек булсын аны? Кузгалак инде ул, притом әниң үзе теләгән ак буеныкы. Бу пычракта авыл юлларында бата шума йөргәнче, Идел буенда рәхәтләнеп балык тотарбыз. Шундый шәвурын таптым мин. Балыклары капчыкка үзләре керергә тора, кайтканда бакчага кереп, ак буе кузгалагын алып китәрсең. Тәбрик танышының сүзләре белән килеште. Шул. Бу пычракта авыл юлларына ашанып чыксаң, кайта да алмый ятарсың. Бит әнисенең гомере менә үзелергә тора. Һәр сәгате, һәр көн исәптә. Ярамый, авылга кайтырга ярамый. Ерак юлдан көнендә әйләнеп килермен дип кем әйтә ала? Алар ике машина белән Идел буена киттеләр. Тәбрикнең танышы әйткән шәп урын балыкчылык совхозы икән. Аның инде биргә беренче генә килү түгел иде ахрысы. Балыкчылар белән кул биреп исәнләшеп чыкты. 3 балыкчы майлы калҗа күргән макмай кебек гел аның тирәсендә бөтерелде. Бригадирларының каядыр китүеннән файдаланып, алып килдеңме дип нәрсә турындадыр шыпырт кына сорашып алдылар. Килдем, сезне әзерме? Әзер. Балыкчылар Тәбрикнең танышын һәм Тәбрикне яртып бер читкәрәк алып киттеләр. Анда вак таллар арасында юш ком белән күмеп куелган балык өем иде. Тәбрикнең танышы багажнигыннан әрҗәсе белән сыра алып тегеләргә тоттырды. Үзе балык төйи башлады. Әйдә карап торма, төя. Монда икебезгә дә җитәрлек диде ул. Яңадан килгәндә күчтән эшләп килерсең. Хәзергә таныша тор. Ул Тәбрикне балыкчылар белән таныштырды. Тегеләр ашыга иделәр. Каш астыннан сүзеп кенә Тәбриккә карадылар да үз юлларына китеп бардылар. Хәзер безнең бакчага сыптырабыз, диде Тәбрикнең танышы балыкларын төя бетергәч. Сиңа барыбер тиз генә өйгә кайтырга ярамый. Ак буеннан урап кайтыр өчен иң кимендә 10-12 сәгать вакыт кирәк. Алар бакчага килеп җитү белән учак тергезделәр, казан астылар. Балыкның иң шәпләрен сайлап уха пешерделәр. Тәбрикнең танышы арткы утыргыч астыннан бер ярты тартып чыгарды. Үземә дигәнен утыргыч астына яшереп калдырдым. Теге дуңгыз балыкчыларга ышаныч юк, багажнигының астын өскә әйләндергәннәрен күрми дә калырсың. Сәхәрлектән яздырырлар. Ярты литрга бөтен Иделне сатып җибәрергә әзер ул алкашлар. Машинаң гына тартсын, җае чыкканда йөге белән төяп җибәрәләр. Мин инде чармага әллә ничә пот балык тузлап куйдым. Бүгенгеләрен дә тузларга туры килер. Башкача нишләтәсең аларды? Ашап-эчеп, бераз кәефләнеп алгач, алар икәүләп балык тузларга керештеләр. Тузлагач өстенә авыр әйбер бастырып куйдылар. Мин үземнекеләрне синдә калдырып торам, диде Тәбрик. Өйдә куяр урын юк. Аннары әни янына алып кайтуда әллә ничегрәк. Калдыр. 1-2 көннән килеп чармага алып китәрбез. Кипкәч килеп алырсың. Кирәк булса ана кипкәннәрен биреп җибәрәм. Бәлки әниеңнең авызына тәм кирип китәр. Минем әни гомерендә авызына балык капкан кеше түгел иде. Үләр алдыннан кипкән балык сорап алды. Мә, сайла. Иң шәпләрен генә. Менә булары бик катып җитмәгән. Тешсез кешегә суырып ятарга әйбәт. Рәхмәт, дускай, рәхмәт, диде Тәбрик. Һәм берничә балыкны сумкасына салды. Әнә свежийларын да ал. Җаны тартканын ашар. Картларыныкын белмәссең, әллә нинди әкәмәтләр уйлап чыгаралар алар. Тәбрик белән танышы бакчада озак хузурландылар. Көн кичкә ауша башлагач кына бакчадан кузгалак җыеп кайтырга чыктылар. Тәбрик учак кырымына пычранган битләрен юмакчы иде, танышаны туктатты. Кирәкме, юынма, юлдан кайткан кешегә акшыйсың булай. Танышларыннан аерылып үзләре генә калгач, Айдар әтисенә булай диде. Әти, без бит кузгалакны әбеккә әйткән җирдән җыймадык. Син шапыр тулым. Бу турыда бер үк кешегә бигрәк тә әбиеңә ышкындыра күрмә. Үзең ишетеп тордың бит. Кузгалакларның орлыгын ак буеннан алып кайтып шәчтек диде. Менә ашап кара әле, үтеңне сытарлык ашысы. Тәбрик улына берничә кузгалак сузды. Үзе дә чырайын сыта-сыта чәйнәргә тотынды. Айдарга кузгалак бик ачы тоелды. Тик барыбер ул күңелсез иде. Өйгә кайткач та кәефе күтәрелмәде. Әни саңардан: "Нишләп улым булай чырайың качты?
Әллә юлда бик арыттымы дип сорады. Айдар әнисенә җавап бирмәде. Әнисе кузгалак белән аш пешерә башлагач кына аның янына йөгереп килде. Әни, ул кузгалактан аш пешермә. Без аны әрәмәдән түгел, бер абзыйның бакчасыннан җыеп кайттык диде. Әнисе башта аптырап калды. Аннары имән бармагын иреннәренә куеп, "Шу улым, шу" диде нәкъ әтисе төсле итеп. Әбиең алдында андый сүз ычкындырып ташлама тагын. Менә күрерсең, әбиең шушы ашны ашагач та терелер дә китәр. Ашны Мөгылсем әби бик яратып ашады. Ике сүзнең берендә олыларны санга санап шул хәтле ерак җиргә баручы балаларын мактады. Улына, килененә рәхмәтләр укыды. Безнең як кузгалагының исләре үк икенче шул. Әллә каян борыннарны ярып керә. Әҗәлгә тимәгән шир булса, Ходай кушып терелеп тә китәрмен, кем белсен. Әнисенең күңеле күтәрелүен күреп, Тәбрик бик шатланды. Сумкасындагы балыкларын чыгарырга оныткан икән, исенә төшеп аларны бирде. Булар әни ак балыклары, балыкчылардан ялынып кына алдым. Ашап җибәр әле, файдасы тияр диде. Мөгылсем карчыкның балык ашыйсы килми иде. Улының хәтерен саклап кына бер кипкән балыкның койрыгын ялап куйды. Балыкларың да бик тәмле улым диде ул. Карт кешенең сүзен аяк астына йыкмавың өчен рәхмәт. Ходай үзегезгә озын гомер бирсен. Кузгалак ашы Мөгылсем әбинең җыясыз соңгы ризыгы булган икән. Шуннан соң 2 генә көн торып, үлеп китте. Татарстанның халык артисты Илдус Әхмәтҗан Фәнис Яруллинның Кузгалак дип исемләнгән хикәясен укыды.